Муслим районында 3-ші бүтін Россия қоз әмәсі фестивалі өтті. Шара милләтебезнең рухи, мәдәни кыйммәтләрен саклау, үстерүне, бәйрәмнәрне халкыбызга кайтаруны, шәхси хуҗалыкларда кыш-кырт асрауны арттыруны күздәтте. Быел фестивальдә катнашырга 471 кеше гариза биргән, шулардан 30 җиңүче сайлап алынды. Қоз әмәсе бәйрәменнән безнең алдагы язма. Муслим районында козлар миллионлап үрчетелә. Ак елгасының шифалы суларында йөзеп үскән кош итенең тәме дә үзгә. Биргә күрше-тирә районнардан гына түгел, башка төбәкләрдән дә коз алырга киләләр. Быел рәисебезнең указы буенча безнең коз әмәсе ул бөтен республиканың һәрбер районында үткәрелә. Инде финал өчен Татар конгрессы белән берлектә менә монда тагын үзебезнең җирлектә үткәрергә уйладык. Ник муслим дисәгез, моңа инде җавабы да бар. Безнең инде Ирек Хамадишин агролидер кооператив белән инде ул республикада иң күп коз үстерүченең үзебезнең хуҗалыгыбыз. Менә мисал өчен безнең фермерларыбыз 130 мең коз үстерә. Инде халыкка, халык үстерә торган козы 40 мең. Ул 130 мең үстенә. 40 мең козны 2 меңгә генә тапкырласаң да 80 миллион акча эшли безнең муслим халкы менә шул козны үстереп. Ул бит инде менә авылда яшьләр калсын дибез, авылда яшәү торышы дибез, әйме? Ничек аларга акча эшләргә мөмкинлек бар? Бу менә аңа инде шундый бик матур мисал. Коз үстерер өчен аны бит сулыкларда, су кырында булып үсмәгән козны ите икенче була дип әйтәләр аны. Су белән су ичендә үскән козның ите тыгыз була диләр. Фестиваль Муслим районы имам мөхтәсибе Илгиз хәзрәт Сунгатуллин дагасы белән башланып китте. Һәр йортта диярлек коз үрчетелгәнгә күрә, муслим халкының коз турында белмәгәне юк. Илмира ханым коз маеннан дәвалы кремнар җитештерү белән шөгыльләнә. Биткә, чәчкә, тәнгә сөрткәндә коз маеның файдалы үзлекләре санап бетергесез ди ул. Безнең әбиләр урамнан йөгереп кайтуга üşügən bitlərimizni qoz mayı белән сылап куялар иде. Кулларыбыз тунса да qoz mayı белән сылыйлар иде. Qoz mayı ул bütün күзәнәкләр аша үтеп кирип, эшкәре үтеп, ул тәнне, организмны сәламәтләндерә икән. Коз әмәсе ул элек-электән кышка озык әзерләү генә түгел, авыл халкының дус туганлыгын ныгыту чарасы да. Иң мөһиме, кешеләр барлык мәшәкатьләрен онытып, күмәк эшкә бирелә, бергә күңел ача. Ничек итеп мендәр тутырырга, ничек итеп май канаты ясарга. Монда барысы мастер-класслар гаҗәп. Чувашия төбәгеннән килгән эшмәкәрләр козны күпләп үрчетү ничкәлекләренә төшенерде. 1 300 000 тәңгәне дәфкә чыгарабыз. Без Чувашия белән эшләмибез, без эшлибез. Шитләрдән башлап, Азербайҗан белән дә башлыйбыз, Дагестаннан башлыйбыз. Дальше җылыякларда киләбез инде. Кышкы сабантуй диярсең, кунаклар өчен Россия күләм коз әмәсендә 2 көнлек тыгыз программа әзерләнгән. Төрле остаханәләр җыр бию, коз маеннан мичтә пешкән кыймакларда чыжлап торды. Һәр вакыт безнең татарның тормышы белән коз параллель рәвештә барган. Һәм без аны тормышыбызда козның bütün продукциясында кулланабыз. Коз канаты оппак була, ир канаты от була. Кешеләр бу кош турында бихисап җырлар, уеннар уйлап чыгарган. Козлары булган гаилә бай саналган. Козның бер җирдә әрәм ителми. Башы, тәпиләре, канаты, әмнә коз мамыгыннан ясалган мендердә йокласаң, йокың тагын да тәмлерәк була диләр. Төрлечә нитәбез, катырак җыннарын аерым нитәбез, һәм менә шушындый йомшак җыннарын инде бебей мендәрләре ясар өчен алабыз. Сентябрь аеннан ук нигезләмәләр җибәрәбез. Бөтен дөнья буенча таратабыз. Чөнки бу коз әмәсе үткәрү турында 7 номинациядә ярышлар турында, ягъни бәйге турында һәм шуңа нигезләнеп, аннары инде без йомгаклау ясыйбыз. Йомгаклауны ясыйбыз һәм йомгаклауда безнең катнашырлык җиңүчеләрне муслимгә җыябыз. Кем генә юк монда, иң уста чигүчеләр, коздан иң тәмле ризык пешерүчеләр. Коз әмәсе бәйгесендә җиңүчеләрнең һәр иҗат җимеше сокландыргыч. Озак уйлап йөрдем, күп еллар коз асрыйбыз. Коз һәр вакытта безнең өйдә күп. Коз урамасын ясап булмый микән? Тавыкны хан ясыйлар, козны хан нишәп ясап булмый икән дип уйлап йөргәч, менә козны итеннән сөягән аерып
иттен айырып инде, оның менә төс урында бит инде ите күбрәк, ул итне таратып, ваклап, турап, майлырак урынга куеп, оннан соң бик мотор гына топап, оннан соң тәмләткечә сибеп, әлбәттә инде чеснок, анда лимон да кушасың, һәм бик катык кысып урыйсың да, җеп белән бәйләп куясың, һәм духовкага атып куясың. Бер сәгатьтән ризыгыбыз әзер. Искиткеч тәмле ризык. Халкыбызның бай тарихлы гореф-гадәтләреннән берсе каз өмәсе быел да бердәмлек муллык чарасы булып күңелгә кереп калды. Милеша Альфанова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.